Кукмара районының Урал җаваплылыгы шикләнгән җәмгыяте хуҗалыгында семинар киңәшмә үтте. Биредә колхоз җитәкчеләре һәм авыл хуҗалыгы белгечләре катнашты. Чараның төп максаты райондагы әйдәп баручы хуҗалыклардан үрнәк тәҗрибә алу һәм күрсәткечләрне яхшырту. Компьютерны ачып карыйбыз көндәлек. Мәсәлән, açtık, sizakında nəsəşəyəsi kurduk. Protokollarını bizə 80 şarap biri. Урал хуҗалыгы Кукмараның алдынгы колхозларының берсе. Хуҗалыкның 5691 гектар сөрелек җирләре бар. 1156 ире мөгезләтерлек, 425 баш савым сыер. Уртача бер сыерга 30 литр сөт савалар. 2021 елда булган корылык аркасында уңыш аз булды, ди Нияз Хәбибрахманов. Үткән ел белән чагыштырганда әзрәк кимрәк инде. Үткән ел безнең средний урожайность рапста 20. Зерновой варда крайке центнер булган. 2021 елда Урал хуҗалыгында 36 миллионга техника яңартылган. Киләсе елда уңыш мул булсын өчен кырларда эшкәртү эшләре бара. Корылык аркасында ашламаларга бәя кискен арткан. Бәяләр бик күп, бик каты кискен үсеп китү. Күзәтәбез ашламаларга дагын. Шуңа күрә без инде әзрәк кенә үзебезнең юл картасы һәр ел саен без инде үзебезгә юл картасы әзерлибез. Менә шул юл карталары буенча чәчү компаниясына бүген ул турыда сөйләшү булды. Семинарда җир эшкәртү, техникаларны яңарту, терлекчелек буенча проблемалы мәсьәләләрне чишү юллары турында сүз барды. Айсылу Мөхәммәтҗанова, Динара Хәбибуллина, Марат Сабирҗанов, Азат Игъмәтуллин, Татарстан яңалыклары.